Hürmetli rayondaşlar, biz sizin bu günlerde tarihka 2019 yılınızı atabız. Ol bizning rayon halkı için baritik oңышлы yıl bulup, iste kalacak çünkü birgelep bik көп işler işlengen. Endi 2020 yılga kelgende biz yamadan zorrak үрler koyabız hem alarını birgelep ötep çıgarыбыз dep ышанам. Birincisi Sazbizdi yıldızlık, ondan sonra şiratında kile Büyük Җиңүнең 75 yıllыгы, республикабызга 100 yıllık saylavlar yılı 2020 yıl, 2020 yıl гомумән төзелеш yılı булачак. Bularını biz birden bulup işlegende җиңеп чыгачакбыз. Шулай спорт өлкәсендә булган уңышлардан кабатларга туры киләчәк, чөнки узып баручы елда бу өлкәдә безнең өлешебез, безнең җиңүләребез бик зур. Бергәләп эшләгәндә мин барлык эшләрдә эшләп чыгарбыз дигән шушындый ышанычта калам. Чын күңелдән сезне якынлашып килүче 20 ел белән котлыйм, яңа ел белән, Рождество бәйрәмнәре белән, яңа еллар бар тик күңел тынычлыгы, семьяда бәхетләр, уңышлар алып килсен. Бәйрәмнәр белән сезне.